Экранда ул уйнаган спектакльләрдән өзүкләр күрсәтелә, сәхнәдән аны искә алып җылы сүзләр яңгырый. Якташыбыз театр артисты Ноэль Дунаевны искә алу чарасы шундый мизгелләр белән башланды. Чарага килгән кунакларны район башлыгы сәламләде. Инде бүгенге истәлекле очрашуыбызны барыбыз өчен дә файдалы һәм нәтиҗәле булсын дигән теләктә башлап җибәрик. Биредә яңгыраячак хатирәләр, һәрбер чыгыш мәрхүмнең рухына дуга булып барып ирешсен хәерле сәгатьтә. Рәхмәт дуслар. Искә алу чарасына артистның озак еллар бергә хезмәт иткән сәхнәдәшләре, Камал театры артистлары да килгән. Ноэль Дунаевның улы, гаиләсе, туганнары исеменнән кичәне оештыручы район җитәкчелегенә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Мы с семьей всегда будем помнить вот эту встречу памяти об отце. А сейчас хотелось бы еще раз пожелать и сказать большое спасибо всем организаторам этой встречи. Бигзур рахмат сезгә. Аның таланты һәм улы җанлы шәхес булуы тамашачыларны һәрвакыт җәлеп итте. Сәхнәдә башкарган рольләре 100дән артык. Аның һәр образының тормышчан булуы, табигыйлыгы белән аерылып тора иде. Актерлык хезмәте белән бергә Ноэль Дунаев театр өчен пьесаларда иҗат иткән. Рабит Батулла белән алар бер мәктәптә белем алганнар. Без бер мәктәптә укыдык. Бер училищеда укыдык Мәскәүдә. 2 ел мин артист булып эшләдем Дунай белән бергә. Аннан соң тагын да минем спектакльләрдә ул катнашты. Мин язган әсәрләрне сәхнәдән укыды. Без гаилә дусты идек. Без һәр яңа җылны бергә үткәрәдек. Мин аның чәчен алайдым, ул минем чәчне алайды. Гел кешегә акча җыелып барды, шуннан җигүли алдык. Искә алу чарасы җырлы биюле чыгышлар, Ноэль Дунаев турында җылы истәлекләр белән үрелеп барды. Һәрвакыт көләч йөзле, ягымлы карашлы якташыбыз безнең күңелләрдә мәңге сакланыр. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.